өзімні һәр вакыт хис итәм. Кай вакыт, кай бер ситуацияларда мин үземне татарча тотам, кай вакытта минем эчке дөньям буенчамы или сиземем буенчамы мин алман кешесе итеп үземне хис итәм. Мин үзем репрессированный хәзергесе көндә. Минем әти Саратов ягында яшәгән. Ул ялгыш булыр, сугыш вакытында калган дип, монда немецлар сугыш вакытында да калган немецлар булды безнең илдә. Ну, бу элекке вакытта немецларны, немец кешеләрен, һөнәрчеләрне бик күп безнең якка чакыра торган булганнар. Менә без шул электән калган немецлар нәселеннән минем әтинең әти нәселе инде. Әти исән вакытта мин һәр елны гел барып торадыр. Әти бик мине яратадыр. Иң зур кызы инде мин аның. Хәзергесе вакытта анда энем, өч сеңлем яши. Ну, нишләптер бүтән арасыннан мине нык яратадыр и жәллидер бу илдә калган өчен. Ну, мин анда барганда гел үземне бик яхшы хис итәм. Гел шунда яшәгән кеше кебек иттереп, электән үк. Һәр кайчагында минем даже шундый хис туа, элекке тормышымда мин шунда яшәгән итеп үземне хис итәм. Бүтәнесе шулкадәр таныш, шулкадәр күңелгә хуш. Немецларны бит инде безнең ничек дип әйтәбез, сугыш вакытында булган инде немецлар, сугыша торган немецлар. Но немец халкы ул начар кеше дип әйтмәссем, минем әтием бик төгәл, бик саф күңелле кеше иде. 90 яшькә тикле яшәде ул. Минем генларым әтиемә ошаган. Үземдә әтигә ошаган бик нык. Шуңа күрә менә шушы үземнең һөнәремне, әле яраткан эшемне мин әзрәк эшләп калырмын дип, кешеләргә хезмәт итәрмен дип, матурлыкны күрсәтермен дип әле уйлыйм. Дизайнер монда инде бүтәнесен дизайнер эшләрен, бүтәнесен үзем эшлим. Мин менеджерда бүтән яклап бик күп төрле эшләр эшләргә туры килә. Шуңа менә әле егетләрне дә бик ясап бетерә алмыйбыз, ясыйбыз без аларны. Аларны бик тиз алып бетерәләр. Киләчәктә Поволжье халыкларының коллекциясын булдырырга уйлыйбыз. И алман халкының уже миндә эскизлары бар. Ясарга ният зур. Германияга чыгып китәргә җыенган кеше идем. Бүтән документларны җыеп, посольствога чакырып, мине анда беренче немец итеп алу өчен синең немец кешесе икәнеңне исбатларга тиешләр. Бүтән документлар буенча и тел белү буенча мин тест үттем, тестны яхшы үттем. Мин инде чакырганнар Бон шәһәренә дә. Шулай килеп чыкты. Малаем инвалидностьта иде. Ул әни, мин бит монда тудым, иптәшләрем кала дип әйткәч, мин инде улымны бик нык яратадыр. Мин бик кызыксынучан бала идем, табигатьне бик яратадыр. Китаплар укырга бик ярата идем яшагында. И мине иң яраткан әдәбият ул тарих белән бәйләнгән әдәбият. Патша вакытында нәрсәләр булган, ничек киенгәннәр, ничек аралашканнар, нинди менә этикет булган инде. Шуларның бүтәнесе миңа бик кызык. Мин бик күп укыдым. Башка илдән бар заказлар. Алман иленә инде менә мин бик сагындым үземнең туганнарымны, менә барымын дип торам. Бүләкләр алып барам инде. Татарча ясалган курчакларны алып барам. Анда да татарлар бар, очратканым бар.